Газ хуҗалыгы хезмәткәрләре Сарсазбагыр авылында яшәүче Роза Гурьянова йортында яңа газ котелы урнаштыралар. Мондый игелекле чара халыкны социаль яклау бүлеге тарафыннан башкарыла. Ежегодно наши социальные работники с оперативными службами, это Заинская районная газовая служба, ВДПО, МЧС, совместно обход проводим наших пожилых граждан. Ялгыз яшәүче 75 яшьлек Татьяна Николаева йортына да бер атна элек яңа газ котелы куелган. Хәзер өемдә җылы, рәхәт, калган әзме күпме гомерне җылылыкта яшәргә насыйп булды ди ул. Моңа кадәр әбиләр кыш көне өй эче салкын булудан зарланганнар. Җылы булдырудан тыш иң мөһиме фаҗига чыкмасын өчен искергән котелларны алыштыру кирәк була. Йортларына газ котеллары куйган әбиләрнең җитәкчеләргә рәхмәттән башка сүзләре юк. 2000 елны газ кертеләр, шуннан бирле шул газ плитәсе белән маташты мен. Насос куелмаган, насос куелмагач суны кудырмый. Су кудырмагач турбаларда җылы су җирмәй. Эчке турбасы җылы була, бу якта. Әте якта менә монда бу турбасы вообще кулны гына туңдырмый торыя. Бу эшләрне әбиләрнең пенсия акчасына гына башкарып булмый, әлбәттә, ялгыз яшәүче әбиләргә газ котелларын алырга Душа Россия ирекле волонтерлар хәрәкәтенең республика оешмасы җитәкчесе Юлия Хакимова ярдәм итә. Урнаштыру белән бәйле чыгымнарны муниципалитет һәм шәһәр газ хуҗалыгы үз өстенә алган. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.